Хайырлы кеш, эфирда оңға чарылышы сіздің білен Рузель Мингалимов. Алғатаба бүгінгі түп темалар хақында. Быйыл шәһәрдә 7 жер асты аша чыгу юлын төзекләндерәчәкләр. Сидоровка бистәсендә урнашкан жер асты кичү юлы бу исемлеккә кертелгәнме, Гүзәл Шихапова ачыклады. Янгын куркынычсызлыгы таләпләре үтәлмәгән. Комсомол районы базарына ябылу куркынычы яный. Ут бер этаждан икенчесенә үрмәли. 50-15 йортында янгын чыкты. Балалар гаепле түгел. Үз вазифаларын үтәмәгән ата-аналар белгечләр күзәтү астында. Имин булмаган гаиләләрне инспекторлар тикшерә. Сидоровка бистәсендә яшәүчеләр ихтисад төзелеш көллияте туталышында урнашкан җир асты кичү юлына зарлана. Казан тракты буйлап йөк машиналары һәм җиңел машиналар агымы зур. Юлны җир асты аша гына чыгып була. Әмма ул куркынычсызлык таләпләренә җавап бирми дип бирде яшәүчеләр. Быел шәһәрдә җир асты юлларын капиталь төзекләндерәчәкләр дигәч бистә халкы шатланып куйды. Ләкин алдан кычкырган күкенең башы авырта. Сидоровкадагы җир асты кичү юлы төзекләндерү объектлары исемлегенә кертелмәгән. Сәбәпләрен Гүзәл Шихапова ачыклады. Юрий Налобин Сидоровка бистәсендәге җир асты юлы яныннан көн сайын машина белән уза. Җир асты юлы дөрес төзелмәгән ди ул. 5 ел элек биредә коточкыч һәлакәт була. КАМАЗ машинасы җир асты кичү юлына төшеп китә. Хатын-кыз һәлак була. Сабые һәм ире чактан гына исән кала. Боком он как шел. КАМАЗның тормозлары эшләмәгән. Яны белән җир асты юлына очып төште. Шул вакытта баскычтан кешеләр төшкән булган. Теләсә нинди җиңел машинада җир асты юлын күрмичә очып төшәргә мөмкин. Юрий Налобин әйтүенчә, җир асты юлы кырыйларын биегәйтергә кирәк. Шул чакта автомобиль һәм аеруча да зур транспорт йөртүчеләргә куркынычсызрак булыр иде. Җәяүлеләр дә җир асты юлына төшүче баскычлардан куркып кына атлый. Плитәләр баскан саен җимерелеп төшәргә мөмкин. Как с горки покатились. Таудан шуган кебек төшәсең, баскычка бассаң ишелә. Я вот сколько раз падала. Мин берничә тапкыр егылдым. Бирегә ремонт кирәк. Ничә ел узды бит инде. Конечно, еле-еле держимся на неге. Обочинаға қырыйдан. Бұйылар стеналарына ужасный прям қап-қара білән мотор рисуноклар ясалсалар латны уж. Пычрак диварлардан хала биредә лампалар астында тимер чыбыклар чыгып тора. Кайбер урыннарда боз сөңгеләре асылынган. Пандуслар яз җитсә дә боз катламы белән капланган. Быел шәһәрдә 7 җир асты аша чыгу юлын төзекләндерәчәкләр. Алар энергетик мәдәният сарае, универсам, 7нче мәхәллә, медгородок, мәктәп һәм башка тукталышларда урнашкан. Автомобиль юллары предприятиесе җитәкчесе сүзләренә караганда, ремонт объектлары халык фикерен истә тотып билгеләнгән. Әмма Сидоровка бистәсендә урнашкан җир асты аша чыгу юлы бу исемлеккә кертелмәгән. Әлеге җир асты юлы кайчан төзекләндерелер билгесез. Автомобиль юллары предприятиесе директоры Фәрит Кыямов белдерүенчә, биредә хәл аның кадәр куркыныч түгел. Әмма безнең иҗат төркеме моның киресен күрде. Гүзәл Шихапова, Максим Орлов, яңалыклар. ГЭС бистәсендә урнашкан Комсомол базарына ябылу куркынычы яный. Ул да адмирал язмышын кабатларга мөмкин. Базар җитәкчелеге 2013 елның июлендә ачыкланган хаталарны әле һаман да төзәтмәгән. Хәзер прокуратура вакыйгалар уңай якка үзгәргәнче базарны ябу ягында. Тулырак килә сюжетта. Комсомол базарындагы меценат дип аталучы ябык павильоннар рәтен берничә тапкыр тикшерделәр. Һәр чак яңа кагыйдә бозу очракларына тап булдылар. Почмак саен изоляцияләнмәгән тимер чыбыклар күренеп тора. Киосклар дөрес урнашмау сәбәпле янгын чыга калса, кешеләр бинадан чыгып өлгермәскә дә мөмкин. Өстәвенә янгын хакында хәбәр итүче сигнализация да юк. Әмма сатучылар фикеренчә, бу бизнеска киртә була алмый. Бер куркыныч нәендә күрмим. Дүрт ишек чыгып китәргә була. Изәннәр бетон, стены бетоннар. Тагын безгә нәрсә? Без проходлар безнең зур. Пожалуйста, можно пробежаться, йөгереп чыгарга. Без bundan куркуйбыз, без монда бу рынокка уже 30 елдан да артыграк. Директор нам рассказал, обещал. Директор иске һәм яңа биналар арасында азык-төлек өчен яңа павильон төзеләчәк дип вәгъдә итте. Иске бинага ремонт үткәрелергә дә тиеш иде. Шуннан да яңа бина төзелгән. Директор киләчәктә иске бинаны да төзекләндерергә тели. Әмма бу вакыт эчендә көтелмәгән аянычлы хәлләр дә килеп чыгарга мөмкин. Аеруча сатып алучылар гомерләрен куркыныч астына куярга теләми. Пожар кагыйдәләрен бозмасалар,
Не страшно, не қорқыныш түгел. Бүтінесен текшеріп жүрсенлер частенько. Қазіргі уақытта қорқыныш жоқ. Прокуратура тарафынан күп түрлі текшерулер уздырылса да, Комсомол базарында хоталарны түзәтергә ашыкмыйлар. Шуңа да текшерүчеләр сәүдә павильоннарының эшчәнлеген туктатуны сорап судка мөрәҗәгать итә. Әмма суд прокуратура карары белән килешми. Прокуратура города не... Шуңа күрә республиканың югары суды коллегиясына мөрәҗәгать иттек. Биредә безнең фикерне хупладылар. Әлегә прокуратурада апелляция карарының нөсхәсе генә. Бу көннәрдә аның оригиналын алачаклар. Шул чиракта гына Комсомол базарының киләчәге хәл ителәчәк. Фәридә Сабирҗанова, Ксения Антонова, Максим Орлов. Яңалыклар. Илледә 15 йортының 8-нче подъездында янгын чыкты. Беренче фаразлар буенча иң элек йортның беренче каты яна башлый. Аннары ут 2-нче һәм 3-нче катта фатирларны биләп ала. Янгын сөндерүчеләр, полиция хезмәткәрләре һәм тойыплар урынга тиз арада килеп җитте. Шуңа күрә янгынны 10 минут эчендә сөндерәләр. Гадәттән тыш хәл өлкән яшьтәге хатын-кызга зыян китерде. Аны сөрем газы белән агулан аркасында хастаханәгә озаттылар. Ут белән саксыз эш итү янгын чыгуга сәбәп булган дип белгечләр. Владимир Путин вәкиле чуаллар белән очрашачак. Безнең шәһәрдә гражданнарына 25 мартта Ринат Тимирҗанов кабул итә. Очрашуга 30-55-75 телефоны аша язылырга мөмкин. Кабул итү шәһәр хакимиятенең 268-нче кабинетында оештырыла. Бүген күп кенә банклар һәм кооператив оешмалар торак сатып алу өчен займнар бирә. Әлеге тәҗрибә тормышта актив кулланылышка керде. Хәзер хезмәт хакы түләнгәннәрен көтеп торасы юк, кулай процентлар белән займ алырга мөмкин. Таджил Инвест кооперативы шәһәрдәшләрнең ышанычын яулады. Ул иң танылган финанс оешмалары бишлегенә керде. Таджил Инвест үзенең 3000-нче клиентын котлады. Ерле хатынлы Разановлар уңай шартлар буенча кредит бирүче оешманы сайлар өчен унлаган фирмага мөрәҗәгать иткән. Нәтиҗәдә торак сатып алу өчен займны Таджил Инвест оешмасыннан алырга булганнар. Дуслардан, туганнардан берничә тапкыр ишеткән бар. Алар да Таджил Инвест оешмасы хезмәтләреннән файдаланган. Интернетта да бары тик яхшы фикерләр язылган. Ышанычлы оешма, шуңа күрә бирегә килдек, ялгышмадык та. Разановлар 3000-нче пайчылар булды. Таджил Инвест кооперативы аларга торт һәм беренче кертемгә 30% ташлама бүләк итте. Без кеше акчалары белән чит ил валюталары биржасында уйнамыйбыз. Акчаларны максатчан рәвештә кулланабыз. Үзебезнең өлешчеләргә займнарны бары тик торак сатып алу өчен генә бирәбез. Торак акчаларны түләп бетергәнче залог булып тора. Таджил Инвест клиентларның мөрәҗәгатен тиз арада карый. Бер көн эчендә займнар бирү соравы хәл ителә. Документлардан бары тик паспорт һәм ИНН гына кирәк. Кооператив шулай ук коммерциялы, күчемсез милекне арендага тапшыру, сатып алу мәсьәләләрендә дә ярдәмгә килергә әзер. Гүзәл Шихапова, Руслан Ахунов, Яңалыклар. Хәзергә реклама бүлнәбез, ул бик тузызар, безнең телеканалда калыгыз. Балалар гаепле түгел. Үз вазифаларын үтәмәгән ата-аналар белгечләр күзәтү астында. Имин булмаган гаиләләрне инспекторлар тикшерә. Жилой комплекс Пчелы-Яр предлагает земельные участки с коммуникациями, готовыми домами, а также квартиры в жилом квартале «Берег». Встречай весну с Пчелы-Яр. Только у нас при покупке земельных участков скидка более 400 тысяч рублей. Своевременная оплата жилищно-коммунальных услуг – это оперативное выполнение заявок в подрядной организации, вовремя проведенный текущий и капитальный ремонт, предоставление водоснабжения, электроэнергии и тепла без задержек и вовремя выполненные работы по благоустройству. И, наконец, это выезд за границу без проблем. Управляющая компания электротехников призывает оплачивать жилищно-коммунальные счета вовремя и авансом. Заплатите и спите спокойно. Однажды к принцессе пришла фея. Мама, а где моя фея? При первых признаках простуды воспользуйтесь аппаратом «Фея» Елатомского приборного завода. Наша фея такая добрая. Внимание! Приобретайте фею по выгодным ценам до 31 марта в аптеках Милфарм и Ихлас. Abdülfet Sakin 2, 3, 4 aprel Yorşallı 6 aprel Düben Kama Simbi 12+. Концертлар күп. Кайсысына барырга? Кемне тыңларга? Күңел киңәш итә. Хәниягә! Күркәм юбилей уңайыннан Татарстанның халык артисты Хәния Фәрхи үткәннәрдән киләчәккә җырлап бара. 26 Менделеевск, 27 Түбән Кама, 28-29 Чаллы шәһәренең Сарасадык исемендәге концертлар залында.
Кама механикасы мотор техник үзәге ул 10 түзүкләндерү цехы, цилиндр, вал, шатун блокларының 30-дан артык түрдәге ремонт эшләре дигән сүз. Меңнәрчә чакрымнардан соң тузган детальләр Кама механикасы мотор техник үзәгендә икенче гомергә ия була. Кама механикасы безнең илдә ясалган детальләр белән дә, чит илнекеләр белән дә эшли. Техник үзәктә детонацион үрдертү җайланмасы гамәлгә кертелде. Аны Россия галимнәре ясаган. Ул детальләрне яңартырга, аларның үлчәмнәрен көйләргә мөмкинлек бирә. Основным достоинством данного оборудования Әлеге җайланманың төп казанышы шунда, ул детальгә термик тәэсир итми, шул рәвешле аны бозмый, һәм геометрик параметрлар үзгәрешсез кала. Үрдертелгән детальнең техник характеристикасы заводта эшләнгәненә караганда 2 тапкыр яхшырак. Аның катламы 3 мм-га кадәр җитә. Бу исә детальне эшкәрткәндә өстәмә мөмкинлекләр бирә. Җайланма ярдәмендә тузган катлам яңартыла. Впоследствии при работе это сказывается на долговечности. Нәтиҗәдә деталь озаграк хезмәт итә, машина озынрак юл үтә. Нанесенного слоя. Әлеге җайланмага беренчеләрдән булып оборона министрлыгының 9 предприятиесе һәм Тольяттидагы АвтоВАЗ заводы заказ биргән. Хәзер ул мотор техник үзәгендә дә бар. Кама механикасы җитәкчеләре киләчәктә КАМАЗ заводлары белән дә хезмәттәшлек итәргә җыена. Мотор техник үзәге машина төзүчеләр урамы 9-нчы йорт Саха автосервис базасында урнашкан. Яңалыклар чыгарылышын дәвам итәбез. Сезнең белән эфирда Рузин Галимов. Ветеранга компьютер бүләк иде. Шәһәрдә сугыш батырларына багышланган проект тормышка ашырыла. Ул волонтерлар башлангычы белән оештырылды. Алар җиңүнең 70 еллыгына 70 компьютер җыярга ниятли. Кирәк җирен төзәтеп һәм интернет челтәренә тоташтырып ветераннарга бүләк итмәкчеләр. Акциядә мөмкинлеге һәм теләге булган һәркем катнаша ала. Тулырак киләсе сюжетта. Волонтерлар үзәгендә инде 3 компьютер, иксен шәһәр оешмаларының берсе бүген китерде. Шәһәрдәшләр арасында ярдәм итәргә теләүчеләр байтак. Проект стоящий, и действительно в нем нужно участвовать, помогать нашим ветеранам. Проект дөрестән дә кирәкле. Онда катнашып ветераннарга ярдәм итәргә мөмкин. Еш кына шифаханәләргә эләгә алмыйча чиратта торырга мәҗбүрбез. Теркәлмичә узып булмый, проблемалар туа. Өлкәннәр балаларына мөрәҗәгать итә, алар да гел буш түгел. Ветераннар мөстәкыйль рәвештә компьютерда эшләргә өйрәнә икән, бу бик шәп булачак. Компьютерлар җыелып беткәч, волонтерлар аларны ветераннарга бүләк итәчәк. Әлегә алар Тателеком оешмасы белән интернет челтәренә бушлай тоташу мәсьәләсен хәл итә. Мы просим поддержку граждан нашего города. Шәһәрдәшләргә ярдәм сорап мөрәҗәгать итәбез. Безгә компьютерлар кирәк. Киләчәктә волонтерлар ветераннарның өйләренә барып, аларны өйрәтәчәк. Төп максат ветераннарны дәүләт хезмәтләре порталында эшләргә өйрәтү. Чөнки бу коммуналь хезмәтләр өчен түләргә, шифаханәләргә язылырга уңайлы. Ветераннар советы рәисе Людмила Ходаковская әйтүенчә, ул яшьтәгеләргә туганнары, якыннары белән Skype, социаль челтәрләр аша аралашу да мөһим. У меня есть друзья, которым по 85 лет. Минем 85 яшьлек дусларым Одноклассники социаль челтәрендә оралаша. Алар өчен оралашу бик мөһим. Яшь вакытларын бергә уздырган дусларын да табалар. Әлеге акциядә катнашырга теләүчеләр кирәкмәгән яки артык булган компьютерларын автозавод һәм үзәк районнарының ветераннар советына китерә ала. Фәридә Сабирҗанова, Гүзәл Шихапова, Руслан Ахунов, Яңалыклар. 2015 елның 2 ай эчендә 70-ке якын имин булмаган гаилә исәпкә куелды. Аларның күбесе алкоголизмнан интегүчеләр. Бали булмаганнар белән эшләүче бүлеге хезмәткәрләре әлеге ата-ананың башка эчмим, яхшы юлга басам дигән вәгъдәләрен көн саен ишетә. Шуңа күрә аларны бу сүзләр белән генә ышандырып булмый. Белгечләр мондый гаиләләргә даими тикшерү белән килә. Теманы хәбәрчебез дәвам итә. Вот они убираются, честь нас уже убирается. Җыештырылмаган шапшак аш бүлмәсендә юылмаган савыт саба өеме. Фатирда санитария нормалары бөтенләй үтәлмәгән. Биредә апалы сеңел һәм аларның 3 баласы яши. 2 ел буена без күзәтәбез. Бу 2 ел içinde балаларны Асылташка да урнаштырган идек инде. Хәзерге вакытта әниләре әзрәк ичәргә тотынды инде спиртный напитки. И менә бу малай Данил Асылташ вакытында анарга
Куйдылар диагноз, ул ишетми һәм сөйләми. Данил да олыға мұқтаж. Бірнеше айлық вақытында ол караваттан йығылып төшеп башын бәргән. Хәзер ишетү сәләтеннән мәхрүм. Аңа кыйммәтле дәвалау курсы үтәргә кирәк. Больше 150 тысяч рублей. 150 мең сумнан артык акча кирәк. Минем андый акчам юк. Якын киләчәктә булмаячак та. Улым мозаикада җыя белә, акыллы, ишетми һәм сөйләшми генә. Малай ярдәмгә мохтаҗ Шалтыва телерадио компаниясе һәм бәлек булмаганнар белән эшләү бүлеге битараф түгел шәһәрдәшләрнең Данилга ярдәм итүләрен сорый. Тулырак мәгълүматны редакция безгә шалтыратып белергә мөмкин. Айгөл Юнусова, Руслан Ахунов, Яңалыклар. Шоллар қойнар су үшін квитанцияларда сонардан қанағат түгел. Бүгін генә дә редакциябызның қойнар элемтәсенә 10-дән артык шәһәрдәшләр шалтыратты. Шәһәрдәшләребез Камстрой ремонт, Челный строй ремонт һәм Ремжилстрой идарә итү компанияләренә шикаят белдерә. Ведь это же никто не объясняет. Татьяна Чулкова менә инде 2нче айын түләү квитанцияләрендәге соннарның очына чыга алмый. Экономияләргә тырышсам да кайнар су өчен түләүләр артканнан арта бара ди ул. Аңлатуларын сорап мөрәҗәгать иткәч, идарә итү компаниясендә анык кына җавап ишетә алмаган. А когда получила квитанцию за февраль месяц? Февраль өчен квитанцияләр алгач гаҗәпләндем. Январь өчен 157 сум иде. Февральгә инде 169 сум килгән. Мин Ремжилстройга шылтыраттым. Алар миңа Энергоснабка шылтыратырга куштылар. Энергетиклар бәяләрне өсти диделәр. Бүген шәһәрдәшебез Кабат идарә итү компаниясенә мөрәҗәгать итте. Ремжилстройның баш энергетика шәхсән үзе пенсионерга квитанциядәге суммаларның кайдан алынуын аңлатып бирде. При формировании стоимости горячей воды... А продажа идет уже другая? Учитывается вот тариф тепловой энергии 1439 рублей 26 так, копеек. Еще плюс? Плюс тариф на химочищенную воду. Вообще определение как тариф... Гомумән алганда кайнар су дигән тариф юк. Республикада кайнар суга тариф билгеләнмәгән. Аның бәясе бар. Ул 2 кушылучыдан тора. Торак йорт сарыф иткән кайнар су һәм җылылык энергиясе. Идарә итү компаниясенең сабыр хезмәткәре шәһәрдәшебезнең барлык сорауларына да җавап бирде. Пенсионер хәзер котлаулы формуланы да үзе исәпләп чыгара алды. Әгәр сезгә сорауга җавап бирүдән, ярдәм итүдән баш тарталар икән, Шолла ТВның кайнар элемтәсенә шылтыратыгыз. Фәридә Сабирҗанова, Гөлназ Хәсәнова, Яңалыклар. Шолла ТВ каналының кайнар элемтә телефоны тәүлек дәвамында эшли. Сезне нәрсә борчый? Нинди сорауларыгыз бар? Шалтыратыгыз. Кайнар элемтә телефоны 51 31 31. Пятница Шолла каналында яңа бәйге старт алды. Бирдә һәркем катнаша ала. Бары тик игътибарлы булу сорала. Өстәвенә яраткан тапшыруларны караган өчен бүләк тә тапшырыла. Бәйге 10 апрельгә кадәр дәвам итә. Шәһәр трамвай юлларында аварияләр саны артты. Ел башыннан гына 15 юл транспорт хәрәкәте тергәлде. Сәбәбе нәрсәдә? Белгечләр проблемадан нинди чыгу юлларын тәкъдим итә. Тулырак вектор комфорты тапшыруда. Ул эфирга яңалыклар чыгарылышыннан соң чыгачак. Әмир Үзелмиганец белән саубулашам, киләсе очрашларга кадәр.